Наша республика очень богата на талантливых людей. И одним из самых, на мой взгляд, талантливых композиторов нашей республики это является Рустем Яхин. Это один из немногих композиторов, которых знают за пределами нашей страны. Его романсы, его песни поются во всем мире. Фортепианный концерт звучит на разных площадках мировых. И в этом году мы не могли, конечно же, обойти стороной его юбилей. 100 лет со дня рождения Рустема Яхина. И поэтому не случайно мы выбрали открытием замечательного проекта «Театр и музыка» именно произведение этого композитора, потому что его также очень много связывало с театром Камала. Он писал музыку для спектаклей. И сегодня наши замечательные, потрясающие актеры театра исполнят самые лучшие романсы Рустема Яхина. Данияр Соколов миңа килеп, Айдар репетицияга керәл, тыңлалып, бәлки сиңа ошар дип, шулай репетицияга чакырды. Мин репетицияга килгәч, шок каттым, чөнки шул яшемә җитеп, Рустем Яхинның нинди күләмдәге, нинди масштаблы кеше икәнен белмәгәнмен, аңламаганмын. Рустем Яхин ул композиторның музыкасы, композитор турында үзе сөйләргә тиеш дип, без дә шулай ук бу кичәдә Рустем абыйның музыкасына калдырдык һәм инде аның чордашлары аның турында интервьюлар биреп, аның турында сөйлиләр. Башта ул үз бүлмәсендә утыра. Аннары безнең янга чыгып, пианино артына утыра да уйлый башлый. Ул җырлый идеме? Әйе, ул гел җырлый иде. Мен бүгін концертқа бик ашқанып тілеп келдім. Чөнки Рустем аға Яхинның музыкасын мен бик яратам. Аның татарның элитар композиторы дип саныйм мин аны. Ул бик зур композитор. Менә һәр җырын тыңлаган сайын, һәр берсендә ах нинди шәт дип сокланып шаккатып утырасың. Һәм менә бүгін концертта безнең яшь артистларыбыз үзләренең инде вокаль сәләтләрен, җырлый белү сәләтләрен бик шәп күрсәттеләр. Менә дигән вокаллары бар, үзләрен сәхнәдә тотулары, җырлаулары туры килә Рустем аганың музыкасына. Алланың рәхмәте төшсен. Мин шатландым һәм бу концерт әле жаңадан кабатланыр, тамашачылар барысы да тыңларлар дип ышанасым килә.